Эфирден алыклар вакыты студияда Алсын Нуриева, исәнмесез. Әлмәт лицей укучылары Хинстанда узган Кванта 2025 халыкара олимпиадасында катнашты. 6 талантлы укучы һәм 2 педагог Лакхнау шәһәренә сәяхәт ясап, шушы көннәрдә генә әйләнеп кайтты. Интеллектуаль ярышларда Хинстан, Германия, Бразилия, Непал, Бангладеш һәм Россиядән 39 команда җыелган. Сәфәр турындагы тәэсирләре белән укучылар безнең төшерү төркеме белән дә уртаклашты. Команда 6 дисциплинада үз осталыкларын күрсәтә. Укучылар суны ачыклау өчен ясалган марсоходны тәкъдим итә, каршылыкларны җиңү өчен көймә һәм робот җыя һәм программалаштыра. Математика һәм логика, табигый фәннәр һәм IT технологияләр буенча квиз уза һәм иҗади номер белән чыгыш ясый. Биремнәрнең барысы да инглиз телендә була. Сәфәр талант булганлык кына түгел, киеренке хезмәт нәтиҗәсе дә. Олимпиадага кадәр берничә атна дәвамында лицейда эш гөрли. Балалар остазлары җитәкчелегендә тырышып әзерләнә. Нәтиҗәләр белән бик канәгать, егетләр бик зур афәриннәр. Без беренче тапкыр катнашмыйбыз инде, 3нче тапкыр булды безнең лицейбызда. Нәтиҗәләр буенча егетләр 8-леккә эләгә. Көймәләр ярышында 2нче урынны яулыйлар. Мөстәкыйль рәвештә ясаган көймәсен Батыр Канзафаров та тәкъдим итә. Шулай ук ул марсоходлар төзүдә дә катнаша. Бу ярыш беренче мәртәбә уздырыла. Суть соревнований была в том, чтобы твой марсоход, ты его должен был включить, и он по программе должен был доехать до определенного места и найти воду, точнее до водопада. Вот. И были горы разные, холмы, и это все должно было на песке быть. Сделали выводы, поняли, что надо использовать, какую электронику желательно ставить, и вообще поняли, куда что надо ехать и как это будет все выглядеть. Сәфәр чыгарылыш сыйныф укучылары ярдәме белән чынга ашырыла. Бу вакыйга балалар өчен ярыш кына түгел, халыкара аралашу тәҗрибәсе, үз көчләрен дөнья дәрәҗәсендә сынап карау һәм алга таба үсеш өчен куәтле стимул дип ассызыклый педагоглар. Алар башкалар белән кайнашалар, башка өлкәләрне күрәләр, чагыштыралар һәм шәхси үсеш ягыннан бик зур йогынты ясый балаларга. Чөнки монда алар үз гыйлемнәрен дә тәҗрибә итәләр. Гыйлемнең дәрәҗәсен беләләр. Әле чагыштыралар. Укытучылар бу кыю адымнары лицей укучыларының зур юлының башы гына булуына ышана. Әлмәттә Сәҗидә Сөләйманова исемендәге 18нче әдәби премия тапшыру тантанасы узды. Традицион мәдәни чара 2006 елдан башлап Татарстан Язучылар берлеге инициативасы белән Татнефть компаниясе тарафыннан оештырыла. Шагыйрәнең туган көне уңаеннан Әлмәткә язучылар, шагыйрьләр премия лауреатлары җыелды. Сүз Алса Әхмәтҗановага. Шагыйрә үзенең иҗатының иң югары ноктасында 53 яшендә вафат була. Шулай да аның исеме әле дә халык күңелендә, телендә. Сәҗидә Сөләйманова исемен калабызның урамы, китапхана йөртә. Биредә үк аның һәйкәле урнаштырылган. Әдибәне искә алу чарасы да шуннан башланды. Шагыйрә прозаик ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәре Сәҗидә Сөләйманованың әдәби мирасы дистә еллар узгач та актуаль һәм популяр. Аның әсәрләре хәзерге заман укучысына аңлашыла торган һәм якын. Сәҗидә Сөләйманова тумышы белән Башкортстан якларыннан булса да, аның тормышының бик зур өлеше, бик әһәмиятле өлеше, иҗади өлеше, шагыйрь буларак үскән, формалашкан өлеше Әлмәткә туры килә. Ул Әлмәт өчен, Әлмәт кешеләре өчен бик күп игелекле эшләр эшләгән кеше. Шуңа күрә Әлмәтләр аны хакыйкый рәвештә үзләренең Әлмәт кешесе итеп, Әлмәт шагыйрәсе итеп саныйлар. Һәм ел сайын аның туган көнендә, аның туган көне датасына туры китереп, менә шушындый бәйрәм уздырыла, аның һәйкәле янында митинг уздырыла. Алга таба иҗади интеллигенция өчен Татарстанның нефть башкаласы буенча экскурсия үткәрелде. Кунаклар шәһәрнең яңартылган үзәк мәчетенә дә тукталдылар. Анда кунаклар өчен экскурсия уздырдылар. Араларында шагыйрәнең улы Әнвәр Маликов та бар. 2006 елдан башлап
бу премия тапшыралар. Студентларга 10 студент алалар. Бу әле кем түгел. Аннары шул студентлардан чыкты безнең бик танылган шагыйрьләр, язучылар күп кенә. Хәзер алар кем кайда күренекле шәхесләр әдәбиятта. Шараның тантаналы өлеше гадәттәгечә Әлмәт Татар дәүләт театрында узды. Биредә әдәби-музыкаль кичә форматында Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия лауреатларын игълан иттеләр. Шигъри кичә ачык микрофон форматында башланып китте. Республиканың төрле шәһәрләреннән килгән шагыйрьләр, төрле еллардагы Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия лауреатлары һәм стипендиатлары әдибәнең шигырьләрен укып кына калмады. Үз иҗатлары белән дә уртаклашты. Бүләкләү тантанасы үзе традицион рәвештә театр репризасы белән ачылды. Программада Сөләйманованың иҗатының төрле мирасын символлаштыручы шигырьләренә махсус музыкаль номерлар. Татнефть Хәрия фондының Рухият программасы кысаларында компания тарафыннан гамәлгә куелган премиянең абруе елдан-ел арта. Премия әдәбиятчыларын иҗади күтәрүгә этәрә. Бу хакта үз чыгышында Татнефть компаниясе генераль директоры орынбасары Ринат Мамин да билгеләп үтте. За 18 лет она стала очень важным культурным событием в Республике Татарстан. За эти годы более 150 молодых дарований получили поддержку, получили именные стипендии, чем мы по-настоящему, по-доброму, искренне гордимся. И это наш вклад в сохранение того богатого культурного наследия родной земли и, конечно же, развитие современной литературы. Быел әлеге премияның лауреатлары башкалабыз Казанның 3 язучысы. Прозаик Ольга Иванова 2023 елда нәшер ителгән тарихи романы өчен бүләкләнде. Әлмәт драматургы Рауил Сабыр 2025 елда Әлмәт драма театры сәхнәләштерелгән Яшьлек йортым пьесасы өчен лауреат исеменә лаек булды. Шагыйрь, прозаик, педагог Рифа Харасова Синең җанга узсам шигырьләр китабы өчен Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреаты булды. Ул 60 еллардагы Саҗидә Сөләйманова шигъриятен ташлар тишеп чыккан чәчәк кебек кабул итә. Безнең иҗат аныкы белән икебезнеке бик нык аерыла. Образлар системасында, идея тематик планда карасаң да, әмма ул миңа барыбер якын, чөнки нәкъ менә үз теле, үз каләме булганга, минекенә ошамаган өчен, шуңа карамастан мин аны яратып укыйм, үзем турында юллар эзләп, кайсы ягыбыз ошаш икән дип укыйм һәм тормыш, иҗат биографиябез бик ошаган дигән нәтиҗәгә киләм. Саҗидә Сөләйманова исемендәге премияның кызыксындыру бүләкләре дә 3. Әдәбият өлкәсендә үзләрен күрсәткән 10 студентка шул исемдәге стипендия билгеләнде. Араларында Рәлинә Габделгариева да бар. Аның беренче шигыре 12 яшендә язылган була. Кызның алдагы планнары шагыйрә булырга. Әлеге премия аңа бу максатка ирешүгә ныклы этәргеч ди ул. Мин үзем әлеге вакытта бик каты дулкынланам, чөнки бу шагыйрьгә буларак минем иң беренче казанышым дип әйтим. Һәм дә инде әлеге стипендияны алу минем өчен зур абруй һәм дәрәҗә. 18 ел эчендә Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреатлары исемлегендә 54 язучы, 54-сенә кызыксындыру премиясе бирелгән. Шулай итеп, Саҗидә Сөләйманова шәхесе күп кенә язучылар өчен юл күрсәтүче йолдыз булып кала бирә. Алсу Ахмаджанова, Айдар Кабиров, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілмәлілер спорт ярата, бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр. Махсус алар өчен энергетик стадионында халыкара өлкәннәр көненә багышланган ярышлар оештырылды. Ярышның ничкәлекләре турында Айсылу Миңнебаева сөйләр. Физкульт сәлам, өлкән яшьтәге спортчылар бер-берсен нәкъ шулай сәламләде. Алар барысы да өлкәннәр көненә багышланган спартакиадада катнашырга җыелган. Бу кыю, хәрәкәтчән, дәртле һәм актив, үз тәнен формада тотучы спортны яратучыларның традицион бәйрәме. Мин ел сайын тимер юлдан юллама белән җибәрелгән катнашучы. Спорт ул минем тормышым. Бу шудыда даими рәвештә спорт белән шөгыльләнәм. Кайчандыр Әлмәт физкультура техникумын тәмамлаган идем. Занимался спортом
Бала чактан спорт белән дус мин. Авыр атлетика йөгерү белән шөгыльләндем. Кайсы урын алу минем өчен мөһим түгел. Шушында килеп танышларымны күрү үзе бер бәхет. Ярышларда 50 яшьтән узган хатын-кызлар һәм 60 яшьлек ир-атлар катнаша. Салкынча көзгө көн булуга карамастан, спортчылар бик тиз җылындылар. Башта уңай хис кичерешләрдән, аннары йөгерүдән. Сегодня мы проводим соревнования. Скандинавия йөреше, электрон коралдан ату, дартс ярышлары уза. Хатын-кызлар, ир-атлар аерым көч сынаша. Спорт белән дус булып яшәү рәвеше һәркемгә үрнәк. Моны чарада катнашучыларның барысы да исбатлады. Участвую постоянно. Мин даими катнашам. Күп ярышларда инде. Кичә городки уйнадым, Лениногорскига барган идем. Безгә дә бу уенны яңартырга иде. Безнең рус уены бит. Бик борынгы уен. Яшьләр телефоннарда азрак утырсын иде. Киңәшем шул. Хәрәкәттә бәрәкәт. Ярышлар тәмамлангач, катнашучылар кайнар чәй эчтеләр һәм хуш исле камыр ризыклары белән сыйландылар. Аннары бүләкләү тантанасы булып узды. Анда җиңүчеләргә һәм призерларга грамоталар һәм медальләр тапшырдылар. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.